Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Яңа Гасыр kanalında Tatarlar tapşırı özünün işin başlap jibere. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışındaki vakıgalar bilen bu atna davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırman. Bizning çıkarılışta Volgogradda Tatar avulları. Bizde krujok. 120 bala yeriler. Kaysaları etiyeni söyley almaydılar. Hazır oran boyunda baralar, görüşerler. İsemnisiz, уже yakşı, уже kengендire. Ulyanovski'da balalar için көңіллі ustahane. Bu Tatar konak yurtubuz bir degen boş durmayındı. Mene köpte tüngüneli biz balalarını öğrettik, tıkmaş geçerge, küç bakar yasarga öğrettik. Alar şu hallere rahatlanıp, yasıylar rahatlanıp geleler bizim bu konak yurtuna. Şallı'da Su Boylab festivali uzdu. Tilimiz bilen birge o'zimizning shu unikal moңнарыбызны, jırlarыбызны аларны һәрвакыт яшәртеп торырга кирәк. Менә шу безнең бурычыбыз. Екатеринбургтагы мәритөче артист Илнур Нугаев. Бик шатмын, шет җирдә килдем бит инде монда. Без мине татарлар үзләренә кабул итеп, төрле концертларга чакырып торалар, төрле мәҗлесләргә. Volgograd ülkesine bulgan seferimizne devam etəbiz. Bu tübəkdə 24 min milletteşimiz gımır keçirə. 6 Tatar avulu var. Bugün sizni Məley, Kişi, Şapur avullarında yaşavşı milletteşlerimiz bilen tanıştırırız. Söz üz haberçilerimizge. Musa Jalil degende Tatar halkı. Tatar halkı degende Musa Jalil'nin öz aldına titreler. Volgograd ülkəsinin Tatar avullarına səyahət bütün dünya Tatar Kongressinin federal bölgelərgə bulğan işlikli səfəri qısalarında uyuşturuldu. Biz hazır Volgograd şəhərindən 66 şaqrım yiraqlıqda urnaşqan Məley avulunda. Biridə qonaqlarını məktəb qarşınдағы qaharman şair Musa Jalil'gə qoyulğan heykəl yanında qarşı aldılar. Musa Jalil'gə büst Məley avulunda 2021 yılda açıla. Məley avulu tarixi 1000 müəllimlər. Biraz gene начальный нелерин бирелебез. Мин үзем укыттым ничә ел. Кружок кебекте, факультатив иде татарского языка, культуры, истории. Но специалистлар юк. Шын татарча кашан китә грамматика и шундый авырдрак затлар без уже итәлмибез. Әмінә балалар бақшасы әлі 10 ел гына эшли икән, бирегә сабыйлар 3 яшьтән кабул ителә. Как тебя зовут? Соня. У тебя папа, мама как зовут? Папа Антон, мама Зара. Біздің авылда бар смешанный семьялар, поэтому вот шунда бізде проблема бар. Кашанланар татар тілінде сөйлемейлер. Вот шундан біз тырышабыз да садикта бізде кружок бар шунды. Касында рәтәбісланларны біразна татарша сөйләргә. Шунын өчен біз ясыйбыз бөтен затланнар өчен уеннар, унибез сүзләре белән тырышабыз татарша сөйләргә. Рәтәбез традициялар татарскиларны ланнарга. Мәлей авылын калдырып юлыбызны дәвам иттерәбез. Волгоградтан 4 кенә чакрым ераклыктагы Кече Чапур авылына. Әлеге татар саласы 1785 елда нигезләнә. Бүген биредә Казан, Пенза якларыннан булган татарларның нәсел дәвамчылары гомер итә. Авылда 1000-гә якын кеше яши, халык шәһәргә йөреп эшли. Бакча тота, яшелчә үстерә. Авылда тормыш өчен барлык шартларда тудырылган. Клуб, дәүләт бюджетында торган бик яхшы Туган як музее, татар мәдәни этнография үзәге китапханә эшли. Мәктәпләре генә юк. Заманында бу авылда 2 белем йорты булган. Аларда 1949 елга кадәр бары тик татарча гына укытканнар. Ләкин милләттәшләребез балаларга ана телен өйрәтүнең җаен тапканнар. Бізде кружок, Сальфира Назимовна рәтәланнарны тырыша. 120 бала йөриләр. Кайсылары әтияни сөйли алмыйдылар, белмейдиләр, затуанды әтияни. Хәзер урам буенда баралар, күрешәләр. Исәмнесез, уже яхшы, уже кеңендерә. Үзебез бераз генә пустит инде бераз ибәрик.
Волгоград өлкәсенең һәм Түбән Идел буйының иң борынгы мәчете дә Кече Чапурда. Мәчет Екатерина II рөхсәте белән төзелгән. Төзелеш 1760 елның февралендә башланган. Мәчет бер вакытта да ябылмаган. Бөек Ватан сугышы елларында 1942 елның 6 һәм 23 августларында Алман гаскәре Кече Чапур авылын бомбага тоткан. Авыл йортлары җимерелеп, янып, юкка чыккан. Әмма борынгы Аллаһ йорты исән калган. Birde мясорубкaydı. Мәчет, birde bütün zıbalar, neler yanıp bittiler de мәчет kaldı. Школ kalgan bir то что Allah Всевышнему мәчет kaldı. Ни снаряд, ни бомба береге эләкмәде. Бүген гыйбадәтханәнең телне, милләтне саклауга керткән өлеше дә зур. Татар теле саклаудан без җомганда татар телендә үткәрәбез монда. Яннан тәрҗемә итәбез урыс теленә. Потому что күп кешеләр инде аңлап бетерми татар телен. Шуның өчен инде без инде вынуждены татар телен тәрҗемә итәбез урыс теленә. Но иң беренчедән татар телендә сөйләйбез җомганы, аннан соң инде тәрҗемә итәбез. Кече Чапур авылы Волгоград өлкәсенең мәдәни үзәге дип әйтсәк, шулай ук ялгыш булмас. Авылда даими рәвештә Волгоград өлкәсенең өлкә сабантуе уздырыла. 2014 елда Кече Чапур 5-нче авыл сабантуенда кабул итеп алган иде. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Волгоград өлкәсе. Алар дистә еллар буе ташланлык хәлдә яткан балалар бакчасын һәм аның янәшәсендәге уен һәм спорт майданчыкларын рәсмиләштереп, ислам мәдәни үзәге ачуга ирешәләр. Бүген бирдә мәчет, татар көнкүреше музее һәм ашхана эшләп тора. Сүзебез Ульяновский шәһәрендәге Татар утары исемле яңа милли мәдәни комплекс хакында бара. Узган атнада монда күңелле остахана дип аталган яңа форматтагы күркәм кичә булды. Аның кайбер матур мизгилләре бу төбәктә эшләүче хәбәрчебез Рәмис Сафин репортажында. Әлге Татар утары исемле ислам мәдәни агарту комплексы узган ел Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм өлкә губернаторы Алексей Русский катнашында ачылган иде. Хөкүмәт мөшли җитәкчеләренең аяклары җиңел булды. Биредә хәзер көн саен диярлек балалар һәм өлкәннәр өчен төрле дини һәм мәдәни чаралар узып кына тора. Бу татар кунак йортыбыз бер дәген буш тормый инде. Без гел шундый чаралар үткәреп торабыз. Менә күптән түгел генә әле без татар халык ашлары турында чара үткәрдек. Балаларны өйрәттек, токмаш кичәргә, вак-бәлешләр ясарга, эш-пешбаклар ясарга өйрәттек. Алар шуның хәлләре рәхәтләнеп, ясыйлар рәхәтләнеп киләләр безнең бу кунак йортына. Үзебезгә дә күңелле, аларга да матур күңелле. Шушы көннәрдә генә 1800 квадрат метрдагы мәйданы булган 2 катлы балалар бакчасы бинасын тулысы белән татарларга биргәннәр. Менә шушы зданиедә инде 1800 квадрат метр. Анда безнең актовый заллар да бар, анда Аллага шөкер, безнең спорт заллар да бар, анда мәдрәсәдә уже 700 залларга шөкер. Менә шулай иттереп бергәләшеп шундый зур зданиене 24 сәгать эшләтергә кирәк. Бүген исә татар утарында Аккалфак кызлары балалар катнашында җырлы биюле, күңелле остаханәгә җыелган. Шәһәребезнең 69-нчы мәктәбендәге татар теле һәм мәдәнияте түгәрәк җитәкчесе Илсия Тахватуллина балаларга гади генә итеп курчак ясарга өйрәтә. Кибетләрдә курчаклар сатылмаган. Кызлар аны үз куллары белән үз кул астындагы әйберләрне кулланып ясаганнар. Без дә хәзер сезнең белән татар курчагы ясыйбыз. Менә аның үрнәкләре, менә шундый татар курчагы килеп чыгарга тиеш. Икенче бер почмакта исә Майсара Хайруллина кызларны чигү серләре белән таныштыра. Татар халкы бит инде гомумән талантлы булган. Анда нинди генә ысуллары булмаган үз чигүләрнең. Илмә чигүдә, күпертеп чигү, күпертмәле чигүдә. Аннан соң үрелеп чигүдә. Менә шул ысуллар һәрберсе берәр картинада бар. Шардаклыдан килгән мәдәният хезмәткәре Розалия Горбунова монда истаханәләрне беренче тапкыр гына уздырмый. Хөкүмәт мөшли кулларына күз иярми. Элек изү теккәндә әбиләребез төрле ташлар, тәңкәләр кулланганнар. Ә мин хәзер сезгә заманча изү тегү усулын күрсәтәм. Изүдә матур ташлар, кыйммәтле тәңкәләр һәм энҗе мәрҗәннәр сәйләнер күбрәк булган саен бу кешенең затлы нәселдән чыкканын, әйренең зур дәрәҗәдә булуын күрсәткән.
Хезмәт ветераны Гөлия Әл-Мөхәммәтова узган гасырда татар хатын-кызларының кул эшләре, гаилә йолалары хакында тәсвирләп сөйләде. Мен дәрташлары чигәдер идек, истәл җәймәләре, кулялыклар менә егетләрне армиягә солдатка озатканда кулялыклар бүләк итәйбек. Аннан соң инде бирнәләр тутырайдык сандыкка туп-тулы, менә кияүгә китә торган кызларның сандыклары туп-тулы, чигеле-чигеш белән тулы булса инде, ул инде бигрәк тә уңган кыз булып саналган. Кияү йортына барып төшкәннән соң инде ул кияү йортын бик матур иттереп бизәгән инде. Татар хатыннарының салкын кыш көннәрендә башларына мамык шәл бәйләп йөрүе матур бер гадәт кебек булса да, энә тотып шәл бәйләү аларның уңганлыгын да күрсәтә. Оренбургтан күчеп килгән Гөлфирә ханым сабый чакта өйрәнгән әби-әни кәсебен бүген дә онытмый. Бер айга бер шәл бәйли. Безнең Оренбургтан бөтенебез дә шул туганнан энә җип тотып шәл бәйлибез. Шәл белән шөгыльләнәбез, шулай булгачты инде ташлап булмый. Дебетен кайтам Оренбургдан, Оренбургда бетен шуннан кайтып монда эшкә кип бәйлим икенче отпуска. Өлкә Калфак җитәкчесе Кәримә Алиуллина узган елга нәтиҗәләр ясап, оешма эшчәнлегендә актив катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырды. Агымдагы гаилә елында узачак күп кырлы чаралар хакында сөйләде. Бүгенге күңелле стахана шул эшләрнең беренчесе булды. Ульяновскдан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Чаллыда су буйлап фестивале узды. Телебез белән бергә үзебезнең шушы уникаль моңнарыбызны, җырларыбызны аларны һәрвакыт яшәртеп торырга кирәк. Менә шушы безнең бурычыбыз. Екатеринбургта гомер итүче артист Илнур Нугаев. Бик шатмын, шит җирдә килдем бит инде монда. Без мине татарлар үзләренә кабул итеп, төрле концертларга чакырып торалар, төрле мәҗлесләргә. Чаллы шәһәрнең энергетик мәдәният сараенда су буйлап дигән фестиваль узды. Оештыручысы Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Программада халыкчан башкару номинациясе, борынгы җырларның заманча яңгырашы, камералы башкару осталыгы юнәлеше. Шулай Зәйнәп Фәрхетдинованың репертуарындагы җырлар. Фестивальдә Эльвира Хөснетдинова да булып кайтты. Чаллы шәһәренең энергетик мәдәният сараенда җыр агыла. Айрат Хәмитов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының җыр һәм бию ансамбле халкыбызга яхшы таныш булган Бормалы су һәм Ай былбылым җырларын башкарды. Тамашачы монда концертларны көтеп ала, җитмәсә буран булу сәбәпле фестивальне бер тапкыр күчерергә дә туры килде. Җырлар бөтенсе шундый мәгънәле, һәрбер сүзенең һәрберсе йөрәктән чыккан җырлар менә. Шул хәтле шатланып карап утырабыз. Шул хәтле рәхәт, җан тыныч. Мин татар концертларына йөрим, минем әнием бик матур йырлый мәрхүмә. Бөтен элеккегә мин тыңлап үскән җырларның бөтенесе дә нык киңерле, нык матур. Мин элекке җырларны бик яратам. Evet концерт ошый, рәхәтләнеп утырабыз, карап, тыңлап, почти что биеп. Сикереп ага су юлы ник басылмый йөрәк ярсуы дип җырлана бер җырда. Дөрестән дә татарда агым су белән бәйле җырлар шактый. Халкыбыз табигатькә һәр вакыт якын булган. Урманга кирип моңланган ул һәм кайгысын, шатлыгын су белән уртаклашкан. Әлбәттә инде фестивальне су буйлап дип атауда юкка түгел. Татарстанның халык артисты яраткан җырчыбыз Зәйнәп Фәрхетдинованың мондый чара үткәрүенә гаҗәпләнергә кирәкми. Ул тынгысыз артист, һәр вакыт яңалык эзләве белән мәгълүм. 2 ел элек Татарстанның Азнакай районында туган көнендә Зәйнәп фест чарасы оештырып, якташларына матур җырлар бүләк иткән иде. Әлеге су буйлап фестивале дә күптәнге хыялы. Бу су буйлап дигән фестиваль, ул инде менә 14нче елдан ук минем күңелемдә йөридер, менә ниһаять фикердәшләр,
Теләктәшләр табылгач, менә шушылай без аны тормышка ашырдык. Үзебезнең моңнарыбызны һаманда пропагандалаштырырга кирәк. Һаман үзебезнең телебез белән бергә үзебезнең шушы уникаль моңнарыбызны, җырларыбызны, бурмаларыбызны татар халкына гына хас. Менә аларны һәр вакыт яңартып, яшь җырчылар белән талантлы, профессионалмы, үзешчәнме җырчылар кем башкаруында булса да, аларны һәрвакыт яшәртеп торырга кирәк. Менә шушы безнең бурычыбыз. Халыкның теге саллы җырлары ишетелсен дигән теләк булды да Зәйнәп ханымның. Һәм шуңа күрә Разил абый Вәлиев язып калдырган халык көенә Илһам Абшакиров башкарганы яны бер алманы бишкә бүләк җырладык. Икенче җырга килгәндә ансын үзләре сайлаганнары, энем Рәсим язган җыр бик туры килә торган, мәгънәле, яныңда булганда кадерле дип аталар. Яшьләр дә менә һаман әле заманча гына теге поп музыка гына дип түгел, безнең менә үзебезнең татарлыкны саклый торган менә шу мотор саллы сәнгать әсәрләре дә бар икән, унтмасыннар үзебезнең композиторларыбызны, шагыйрьләребезне. Концертта иң моңлы танылган җырчылар, шулай ук халыкара конкурсларда җиңүчеләр катнашты. Халык җырлары да, автор әсәрләре дә яңгырады. Шулай ук Зәйнәп Фәрхетдинова репертуарыннан иң танылган җырларны башкардылар. Мин бүген Зәйнәп Фәрхетдинова репертуарыннан барыгызга да таныш булган ретро җырларыбызның берсе Яран гөл җырын башкарам. Алла бирсә, ул җырны инде дөресен әйткәндә үземне белгәннән бирле бу җырны да бик яхшы беләм. Ул ничектер башка сеңдерелгән җырларның берсе дип әйтә алам, яратып башкарам. Гомумән мондый фестивальләргә килгәндә, әлбәттә без иҗат кешеләре өчен, шушы юл белән китергә теләүче сәләтле балалар өчен, яшьләр өчен бу бик кирәкле фестивальдер дип уйлыйм. Шундый фестивальләр белән яңа җырчылар чыга. Шулай бит иске җырлар яңартыла. Әле беренче генә фестиваль чара белән халыкны таныштыру. Инде киләчәктә үзешчән җырчылар да катнаша алачак. Аларны конкурс аша сайлап алу нияте бар. Истәмә номинацияләрдә кертергә уйлыйлар. Халкыбызның рухи мирасы булган татар җырын оныттырмау, халыкка таныту юлында һәр чара кадерле. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Чаллы шәһәре, Татарстан Республикасы. Екатеринбургта яшәүче Илнур Нугаев чыгышы белән Башкортстанның Шишмә районы Сәфәр авылыннан. Максатчанлыгы, тырышлыгы һәм таланты нәтиҗәсендә зур уңышларга ирешеп булуның ачык үрнәге ул. Музыка белеме булмаса да ул Уфа сәнгать училищесына укырга керә. Аны тәмамлаганнан соң 10 ел дәвамында Татарстанның халык артисты Нәфкать Нигъмәтуллин төркемендә эшли. Соңыннан ул Екатеринбургка күчеп килә. Берничә урында эшләсә дә, яшьлек татар-башкорт ансамблен җитәкли. Бүген Илнур Нугаев Урал дәүләт рус академия хоры артисты һәм калада узатырган татар чараларының актив катнашучысы. Безнең хәбәрчеләребез Илнур һәм аның гаиләсе белән очрашып кайтты. Илнур Нугаев Екатеринбург җәмәгатьчелегенә 2017 елдагы Урал сандугачы татар башкаручыларының 10-нчы фестиваль бәйгесендә җиңү яулаганнан соң таныла. Хәзер Екатеринбург каласында узган татар чараларының гала концертлары аның катнашуыннан башка узмый. Бу кичәләрдә ул көтелгән кунак. Урал татарлары аны күптән үз итә. Илнур сүзләренчә, милли киләргә мәхәббәт аның бала чагыннан ук башлана. Беренче чыгышларында ул татар халык җырларын башкара. Бүген репертуарында рус халык җырлары да бар. 2015 елдан ул Урал дәүләт рус академия хоры артисты. Илнур Нугаевның фестиваль һәм бәйгеләрдә катнашып, музыкаль баскычтан югарыга менү юлын өендәге күп санлы дипломнары да күрсәтә. Тормыш иптәшем, моторым Ирина уйлап чыгарды. Менә шундый мөһим әсәргә мин бик шатмын. Менә шит җирдә килдем бит инде, монда
Biz мине татарлар үзләренә кабул итеп, төрле концертларга чакырып торалар, төрле мәҗлесләргә һәм шундай мактаулы грамоталар бирәләр. Һәм Ирин тәкъдим итте, давай дим, ана шулай җыябыз, бөтен грамоталарны элеп куябыз дип. Малайлар да белсеннәр дип шулаймы? Малайлар алар күреп үсәләр, алар берсә киләчәктә аларда да шулай булыр дип ышанам. Илнурның хатыны Ирина Екатеринбургта туып үсә. Мәскәү дәүләт технология һәм идарә итү университетын тамамлый. Экономист белән артистны язмыш кавыштыра. Алар Екатеринбург шәһәрендә узган Нәфкать Нигъмәтуллин концертында очраша. Ул вакытта егет җырчының коллективында эшли. Нугаевлар сүзләренчә күп санлы гастрольләр ул вакытта алар өчен зур сынау иде. Башта авыр иде, хәзер инде өйрәндем. Беренче гастроль bir ay булды Нәфкать белән, күрешмәдек даже. Казанда тордык. Берзем көннәрендә булды монда. Гастрольдә йөргәндә дә, менә эштә йөрисең, син һәр вакыт өйгә тарта, чөнки син беләсең, син өйдә көтәләр, яраткан кешең, яраткан балаларың, һәр йөрәк, күңел гел өйгә ашкына. Илнур һәм Ирина 2 малай үстерә, Тимурга 8, Артемга 6 яшь. Икесе дә әтиләренең өйдә булу чакларын ярата. Тик репетиция һәм гастрольләр график аркасында бу бик сирәк күренеш. Наш папа очень веселый, с нами играет. Әтием бик күңелле кеше, аның белән бик кызык, бергә шахмат, домино уйныйбыз, лего җыябыз. Аның концертларына яратып йөрим. Әтием кебек артист буласым килә ди Илнурның олы улы Тимур. Мин мулларым горурланам, мин сезнең белән. Илнур күп балалы гаиләдән, аның 2 абыйсы, игезәк апасы һәм инесе бар. Алар туган якларында Башкортстанда гомер итә. Анда Илнурның әти-әниләре яши. Шуңа күрә бу яклардан Нугаевлар еш кунак. Шул ук җылы мөнәсәбәт Иринаның әти-әнисенә карата да сизелә. Без бик шатбыз, Илнур бик яхшы малай, тәртипле малай. Ата-аналары бик яхшы үстергәннәр. Без бик шатбыз, бик тату торабыз. Башта бергә тордык һәр вакыт. Бер кабатта тавыш чыкмады безнең. Бик матур яшәдек. Хәзер дә бик матур яшибез. Бик һәр вакыт бергәбез. Бүтән бәйрәмнәрдә бергәбез, барыбыз да бергәбез. Бүген Илнур Нугаевка 36 яшь. Аның иҗат дәрте ташып тора. Һөнәри үсеш юлының иң кызыклы чоры. Шик юк, аның иҗатын сөючеләр саны артыр. Алда әле яңа җырлар, проектлар, яулап алынган бүләкләр. Артист сүзләренчә, иң мөһиме якын кешеләр. Алар янәшәдә булганда, бар теләкләр дә тормышка аша. Ашларыбыз тәмле булсын, барыгыз да ашагыз. Рәхмәт. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Татар халкы гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән. Рухыбыз нык булсын, хөрмәтле милләттәшләребез, исәнлектә очрашырга язсын. Сезнең телекләрегез тормышка ашсын өчен, аның тирәсен 7 тапкыр узарга кирәк. Айда бар идеме? Алла аны әттеләр кадерләсен. Узган гасырның 30-нчы еллар башында Бирегә, Магнитка төзелешенә Татарстаннан гаиләләре белән сөрелгән кешеләрнең балаларына мәктәп итеп төзгәннәр. Ишбобой бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре дин, мәгариф үсешенә зур өлеш кертүчеләре белән данлыклы. Башкортстанның төньяк көнчыгышында урнашкан Лаклы авылы бүгенге көндә тулы канлы тормыш белән яши дияргә мөмкин әле. Бер үк кырбасуында карбыз, кавын, кабак үсә. Халык әйткән, калсын дигән. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.